Интернет-магазин TechSnap для садоводов и строителей. Широкий ассортимент товаров по выгодным ценам. Закажите сейчас и получите быструю доставку. Посетите наш магазин прямо сейчас. Gözlerimni oşarga da qurqan, uyanırman saman bu düşten. Yanağına seni tapqan idem, aytırсың эле белем бик көптен. Моңа кадәр кайда идең соң син, гомер буе көткән бәхетем. Синең янда гына туйдым бит мин бу дөньяны Күңелемдә йөрткән назларымны сиңа бүләк итәсем килә. Җан яраткан ярны шатландырып, бергә гомер итәсем килә. Моңа кадәр кайда идең соң син, гомер буе көткән бәхетем. Синең янда гына туйдым бит мин бу дөньяның кадерләрен. Җылы якты кояш чыккан кебек, иртән сине күрү янымда. Синең назларыңа коенам да, иркәләнем тагын да. Моңа кадәр кайда идең соң син, гомер буе көткән бәхетем. Синең янда гына туйдым бит мин бу дөньяның кадерләрен. Моңа кадәр кайда идең соң син, гомер буе көткән бәхетем. Синең янда гына туйдым бит мин бу дөньяның кадерләрен. Моңа кадәр кайда идең соң син, гомер